Хайырлы мен жұмға кешлері насып етсін Құдай. Эфирда Сабал Ұлқынары телевидениесі һәм адына информацион программасы студияда Гүлназ Ғатаулина. 21 августта мұсылмандар үшін изге һәм ұлы бәйрәм Құрбан ғайеті билгеләп үтілді. Аны бөтен дөнья мусульманнары көтеп ала. Билгеле булганча, Курбан бәйрәме Ибрахим галәйһиссәламнән үк килә һәм Аллаһ Тәгаләгә якынаюны аңлата. Бу көнне районыбыз мәчетләрендә дә бәйрәм гыйбадәтләре кылынды. Саба Җәмигъ мәчетенә дин тотучылар иртәнге намазга ук килде. Һәркем гает намазына барып үз бурычын үтәргә, Аллаһ Тәгалә белән әз генә булса да якынаерга тырыша. Курбан гаете бәйрәм көн, газиз һәм хөрмәтле, мөбарәк көндер. Бу көнне кылынган гыйбадәтнең әҗер савабы гаять зурдыр. Шулай ук гынах эчендә газап зур булачак. Шуңа күрә бу көнне игелекле гамәлләр генә кылырга ашкынырга кирәк. Гыйбадәтләр арасында иң хәерлесе курбан чалу. Курбан гарәп теленнән якынаю, Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган әйбер дип тәрҗемә ителә. Шәригать билгеләмәсендә исә курбан гыйбадәт нияте белән билгеле бер шартларга туры килгән хайванны махсус вакытта ислам кагыйдәләре буенча чалу дигәнне аңлата. Елдан-ел дин юлына басучылар, Аллаһның барлыгына һәм берлегенә ышанучылар саны арта. Гает намазына да халык күпләп килә. Мәчеттә үткән гыйбадәттә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен садака салуда зур саваплардан санала. Аллаһ Тәгалә үзен бар һәм бер дип йөрткән бәндәләренә әҗер савапларын бирсен. Районыбыз хуҗалыкларында урып җыю эшләре дәвам итә. Яуган яңгырлар эшне берникадәр тоткарласа да, игенчеләр һәр минутның кадерен белеп һәм дөрес файдаланып эшли. Туган як җәмгыятеннән әзерләнгән сюжетка күз салыйк. Туган як җәмгыяте игенчеләре безнең иҗат төркеме килгәндә 106 гектарлы арпа басуында эшне төгәлләү алдында иде. Алда тагын сабан культурасының 500 гектар җирдә җыеп аласы эш мәйданы бар. Елның килешенә карап уңыш чыгышы канәгатьләнерлек дип белдерә хуҗалык агрономы Рөстәм Ганиев. Аеруча көздән чәчелгән җирләрдән уңыш яхшы чыккан. Хәзер вакытта инде без урып җыю эшләренең ярсыннан узып барабыз. Хуҗалыкта инде 2145 гектарда бер төклеләр игелә. Хәзер вакытта безнең тагы 900 гектардан артыграк сугасы игеннәребез бар. Хуҗалыкта инде 3 комбайн эшли, Полесье комбайннары. Егетләр бик тәҗрибәле, юшкан төштә убыркын алып барырга тырышабыз. Югалтуларга юл куймаска тырышабыз. Игеннәр инде Аллаһка шөкер әйбәт, исән-сау урып җыя алсак, узган хәле тулайым җыя алмасак та, әйбәт тулайым җыярга җыенабыз инде. Бер гектарга күп чыга. Хәзерге вакытта инде 23 сентнер гектардан уңыш чыгып бара. Алдагы басуларда да уңыш әйбәт күренә. Может әле югарырак та уңыш җыеп алып булыр. Игеннәрнең инде күп өлешен шул үзебездә тупларга тырышабыз инде, терлекләргә фураж итеп, шулай Шәмәрдәнгә язгы бодайны 4 класс белән тапшырдык инде. Основном семенәләр салабыз, ындыр табагында, фуражга инде киптергә сабага татырабыз, каймы гизәбез инде шунда киптереп алып төшәбез. Шул вакытта инде җир эшкәртү эшләрендә бер рәттән алып барырга тырышабыз. Хәзер вакытта безнең басуда 4 агрегат эшли инде, бу зәп сөрә инде. Шулай ук инде 400 гектардан артыграк арыш культурасы чәчеп куйдык инде 2019 елның уңышына. Менә алда көннәрдә шул тагы 200 гектар көзге бодай чәчәргә җыенабыз. Менә шул тәртиптә эшләрне башкарып барабыз инде. Игеләр әйбәт, халык эшли. Монда нидән, сәйәркеләрдән, запчастлардан өзеклек юк. Иген кырларында 3 Полесье комбайны урып җыю эшләрен башкара. Аларны бер туган Нияз һәм Илназ Маликовлар һәм Айнур Тимергалиевлар иярли. Нияз Маликов исә комбайнда мәктәп елларыннан ук эшлинде. Инде үсеп буйга җиткәч тә авылны ташламаган ул. Колхозда үз урынын тапкан һәм хезмәтен дә яратып башкара. Эшкә дә иртә таңнан тотынып, кичке караңгы төшкәнче хезмәт куялар. Мин комбайнда күп еллар эшлим инде. Армияга эшләдем. Армиядан кайткач яңадан шул иске Нивада эшләдем. Нива комбайнда, менә яңадан Нива комбайны искергәч инде яңа комбайн бирделәр. Хәзер бусында 4нче сезонны эшлибез. Әйбәт эшләй. Бик матур тату эшлибез. Бер комбайнда бер туган энекәшем Илназ, берсендә Тимергалиев Айдар эшләй. Коллектив бик әйбәт. Бергә эшлибез матур итеп. Бүгенге көндә без 9,5 мең центнер ашлык суктырдык һәрбер комбайнга.
бер тигез безнең, бергә эшебез бергә эшлибез. Шул. Көн дәвамында менә ни хәтле эшләргә сәләтле менә бу комбайн. Комбайн- Иртәдән кичкә хәтле ничә хәтле эшлисез менә шуны? Иртә белән сәгать 6-да без паркка киләбез инде. Шул комбайннар майлап, карап бер чыгабыз даган. Аннан соң шул 7-ләрдә, 8-ләрдә чыгып китәбез басуга. Ничә бункер тутырасыз? Көнгә 10-да була басуына карап инде, төрле басуга карап. Әзер начаррак басу булса 5-6 бункерда булганы бар. Әйбәтрәк басу булса КамАЗлар тик тормый инде, ул вакытта 10-ар, 11-р бункер, 12-шәр төрлечә була инде басуына карап. Исән-сау эшләргә инде, исән-сау җыеп бетергә уңышны, барыбызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек. Комбайн шегетләр суккан ашлыкны басудан КамАЗ һәм ГАЗ-53 машиналары бер туктаусыз ындыр табагына ташып тора. Шоферлар Азат Гыйлметдинов һәм Фәннур Тимергалиев ял итәргә туктап торганыбыз юк. Хәзер бик кадерле вакыт диләр, чөнки җәйнең бер көне елны туйдыра. Төрлечә була инде яңгырлы көннәрне, әзрәк яңгырсыз көннәрне 18-ләр, 19-лар рейс ташаган көннәр була. Ну, 1000 ташып була иде, көнгә погода булганда, комбайннар эшләп торганда, иртәнге сәгать 6-да чыгып китәбез өйдән. Кич белән шул 9-10 яртылар була. Төрле вакыт була инде. Погодага карап, иртә белән комбайннар чыккан Шәмәрдәнгә, Ясабага рейслар була инде. 2 рейс, 3 рейста барган вакытлар бар. Ну, шулай эшлибез инде, тырышабыз. Гомумән, Маликовлар һәм Тимергалиевлар хуҗалыкта гаилә подряды белән эшли. Әтиләре дә, уллары да җиргә береккән, уңган, тырыш кешеләр ди алар турында агроном Рөстәм Ганиев. Алга таба ындыр табагына сугылдык. Биредә дә тулы кешене эш кайный. Эш берничә сменада оештырылган. Анда мәктәп укучылары да, төрле тармакларда эшләп лаеклы ялга чыгучылар да җәлеп ителгән. Алар кайткан ашлыкны чистартып саклауга әзерлиләр. Хәзер алар арка кешеләрен эшкәртү белән мәшгуль. 6 кеше эшлибез, беренче сменада 7-дән алып бергә хәтле себерәбез, төшәбез, кыгыйсны себерәбез, амбар эшләрен. Нинди эшне кушар, шуны эшлибез. Аллаһ шөкер, эш бар хәзергә. Чәй эчертәләр, сәгать 10-да чәй эчәбез, тәмләп. Бүтүбез пенсионерлар инде. Пенсионерлар. Кем каяшлап чыккан, мин Ижкамскидан кайттым үзем, пока монда. Апай фирмада эшләп чыкты, булар фирмада эшләп чыкты, бу хатын почта эшләп чыкты. Без күршеләр барыбыз да. Беренче сменада йөрибез. Көн әйбәт булса ярар дип сөенеп йөрибез. Акчасы да була бит инде. Йемында көн дә үтә, иптәшләр дә әйбәт, бер-беребезне ихтирам итеп эшлибез. Колхоз председателебез да бик әйбәт, Илфат Шакирович да бик әйбәт. Кайчан барма, бер вакытта да кире барганы юк. Алланың рәхмәте булсын, исән сау эшләсен. Игелекле балалар үстерсен, исән сау булсыннар. Һәр барчабызда исәнлек, саулык белән яшик. Бүгенге көндә Туган як җәмгыяте кырларыннан 30 мең центнерга якын ашлык ындыр табагына кайтарылган. Игенчеләрнең әле тагын 900 гектар җирдә урып җыю эшләрен башкарасы бар. Шул ук вакытта хуҗалыкта җир эшкәртү эшләре дә алып барыла. Бүген көннең икенче яртысында районның янгын сөндерү һәм янгын күзәтчелеге бүлекләре хезмәткәрләре район үзәк хастаханәсендә чираттагы уку өйрәнүләрен уздырды. Эвакуация, пожар. Алыйсамсыз, Саба больница, хирургия, 2-нче этаж, 6-нчы палатада пожар. Район үзәк хастаханәсенең хирургия бүлегендә янгын чыккан. Санаулы минутлар эчендә авыруларны, биредә эшләүче хезмәткәрләрне эвакуацияләргә, янгынны сүндерергә кирәк. Сабы 01, 129. Прибыли к месту пожара. Условно горит в палате номер 6 отделения хирургии. Персоналом объекта проведена эвакуация 11 больных. Еще 4 остались. Организуем 2 звена ГДЗ со стволами Б. Производим поиск пострадавших с последующим тушением пожара. Как поняли? Принято, прибыли на место пожара. Бәхеткә бу өйрәнүләр генә. Бүген янгын сүндерү һәм янгын күзәтчелеге бүлеге хезмәткәрләре хәвеф-хәтәр, янгын чыккан очракта нишләргә, үзеңне ничек тотарга кирәклеген уку, өйрәнүләр уздырып кабат искә төшерде. Бүген безнең район үзәк хастаханәсендә хирургия бүлегендә янгын куркынычсызлыгына багышланган тренировка дип әйтик, учение үткәрелә. Монда инде Саба 129-нчы янгын сүндерү бүлеге, Шәмәрдән эзләү коткару отряды 4-нче һәм медицина хезмәткәрләре катнаша. Бу учениедә безнең условно янгын чыга хирургия бүлегенең 6-нчы палатасында янгынны дежурный персонал күреп ала һәм ул тиз арада бүтән палаталардагы авыруларга булган кешеләргә оповещение ясый.
янгын сүндіру бөлігіне хәбәр итә һәм максималь тиз рәвештә палаталарда булган барлык кешеләрне эвакуациялый башлыйлар. Шулай ук инде монда эшләүче дежурный персонал, медицина хезмәткәрләре безнең этажларда булган огнетушительләр, пожарный краннар белән куллана белергә, булган килеп чыккан янгынны башлангыч стадиясендә сүндереп калырга бурычлы. Барлык эвакуацияләнгән авырулар дип әйтик, алар барысы да куркыныч булмаган урынга, я булмаса башка отделениягә чыгарыла. Медицина хезмәткәрләре һәрбер эвакуацияләнгән авыруны, кешене список буенча тикшереп, һәрберсенең санын алып, тиешле урынга урнаштырылырга тиеш. Аннан соң инде янгын сүндерүчеләр килгәч, коткаручылар килгәч, шулай ук медицина хезмәткәрләре аларны каршы ала, аларга кайда, кайсы этажда, нинди отделениедә янгын чыкты, барысын да аңлатып, координаталарын әйтеп, шуннан соң гына янгын сүндерүчеләр, коткаручылар үз эшләрен башкарырга кирешә. Янгын күзәтчелеге хезмәткәрләренең төп бурычы фаҗигаләрне булдырмый калу, кисәтү. Шунлыктан алар һәр даим халык белән эшли. Профилактика чаралары уздыралар, аңлату эшләре алып баралар. 2018 елның шушы көненә район буенча 10 янгын очрагы теркәлгән. Шушы фаҗигадә бер кешенең гомере өзелде. Бер кеше авыр тән җәрәхәтләре алды ди. Саба һәм Теләче районнары буенча янгын күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Айнур Галимуллин. Безнең инде бу быел районда 10 янгын очрагы теркәлгән. 3 загорание дип әйтәбез инде, печәннәр, шүкләр яну инде очраклары. Һәм 3 очрак инде короткое замыкание без дальнейшего распространения дип әйтик инде, ут таралмаган очраклар инде. Бу ут 10 чыккан янгынның сәбәбенә килгәндә инде күпчелек безнең электротехнический причиналар дип әйтик инде, шулар бара, аннары бара инде мичләрне дөрес карамау, дөрес якмау һәм яккан очракта караусыз калдыру очраклары менә шушы основной 3 төрле ниләр инде. Менә бу безнең бүгенге үткәрелгән учениялар инде. Бу һәр кешегә менә персоналга, шунда ятучы кешеләргә дәген менә мондай очрак теге шундай куркыныч очраклары килеп чыккан очракта үзләрен тиешле формада дип әйтик, тиешле хәрәкәтләрен башкару инде. Менә куркыныч булмаган урыннарга чыгу һәм кул астында булган беренче янгын сүндерү чаралары белән янгынны башлангыч стадиясендә сүндерү инде. Район күләмендә янгын куркынычсызлыгы буенча профилактика, аңлату эшләре һәр даим башкарылып тора. Халык үзе дә ут белән шаярга ярамаганын елдан-ел ныграк аңлый сыман. Ләкин җиңел караучыларда юк түгел. Ел дәверендә хуҗалыкларда янгын чыгармау сәбәпле профилактик эшләр алып бару максатыннан инде безнең эшчеләр үзебездәген комиссиялар белән дә йөрибез, соцзащиталар белән дәген хуҗалыкта профилактик инструктажлар үткәреп, памяткалар таратып инде һәм шулай ук менә соңгы вакытта безнең бик актуальный дип әйтик инде менә пожарный домовой извещателләр индивидуальный, менә бу мәҗбүри рәвештә куела торган бер түгел. Менә бу безнең извещательләр интернет белдереп куела торган нәрсәләр мәҗбүри түгел. Буларны өйгә любой җиргә куярга була, бигрәк тә инде менә куялар теге котельнияларга, столовыйларга, мунча тирәләренә, өйдә булган мунчаларга инде. Булар бу приборлар эшли безнең крона батарея белән, моның батареяның срогы җитә 1 елга, 1 елдан соң алмаштырырга кирәк була инде. Укулар уңышлы үтте. Янгын сүндерү һәм янгын күзәтчелеге бүлеге хезмәткәрләре үз эшен яшен тизлеге белән җиренә җиткереп башкарды. Бүгенге учение вакытында барлык шушы мероприятиеләр практик яктан үткәрелде. Службаларга уңай бәя бирелде. Карактан кала, уттан калмый диләр. Кеше гомере дә бик кадерле. Тиешле таләпләрне, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәп яшәгәндә генә иминлекне тәэмин итеп була. Россиядә ел сайын 22 августта Россия Федерациясе дәүләт флагы көне билгеләп үтелә. Ул Россия Федерациясе президентының 1994 елның 20 августында Россия Федерациясе дәүләт флагы көне турындагы указы нигезендә гамәлгә куелган. 1991 елның 22 августында Мәскәүнең Ак йортында беренче тапкыр 3 төсле Россия флагы күтәрелде. Бу уңайдан 22 августта Сабаның Олимп ял һәм сәламәтләндерү паркында төрле спорт чаралары уздырылды.
Олимп ял паркында теләгән һәркем үз вакытын бигрәк тә бәйрәм көннәрен кызыклы, файдалы итеп уздыра ала. Россия Федерациясе дәүләт флагы көне дә райондашларыбызны бергә җыйды. Сабаллар, Шәмәрдән халкы, авылның актив яшьләре спорт белән яратып шөгыльләнә. Мөмкинлекләр дә җитәрлек. Спорт һәм уен корылмалары, урам тренажерлары барысы да ирекле кулланылышта. Бүген спортчылар финал ярышларына җыелганнар. 24 ел элек шушы бәйрәм кабул ителгән булган. Инде менә 24 ел дәвамында төрле форматта безнең район күләмендә үтеп килә. Быел инде менә шу урам тренажерлары белән без аны бәйләргә булдык. Шуңа күрә бу сезнең җиңүегез шушы Россия флагы көне белән дә бәйләп тарихка кереп калырга тиеш. Шарага районыбыз горурлыгы паралимпия чемпионы Рушан Миннугулов гаиләсе белән килгән. Флаглар тоткан Бердәм Россия сияси партиясының яшь гвардия штабы активистлары бу көндә Россия Федерациясе триколоры акциясын уздырып, райондашларыбызга 300ләп тасма өләштеләр. Ир-егетләр, хатын-кызлар отжимание, пресс, турникта тартылу һәм башка спорт төрләре буенча киеренке һәм шул ук вакытта күңелле ярыш алып барды. Җиңүчеләргә мактау грамоталары, призлар тапшырылды. Атна информацион программасы шуның белән тәмам. Кичләрегез, ялларыгыз тыныч үтсен, йөзләрегез шатлыктан көлеп торсын. Сау булыгыз.